Мәчетнең мәйданы күреп торасыз, үзебезнең цокольный этаж бар, основной этажыбыз бар, и балкон бар, апалар өчен, балалар өчен укырга аерым, аерым ишеге белән керергә. Шуның белән дә 500 квадратный метр артыграк безнең общий площадыбыз. Мәчеткә безгә бу урынны бирделәр 10 елның ноябрендә. 2010 елның ноябрендә, 2011 елны без тотындык казырга, итезергә, бүгенге көндә шул дәрәҗәгә иттек инде без. Бу ниндидер аерым спонсорлар бармы, я булмаса халык, садака, шундый формадамы, ничегрәк? Аерым спонсорлар әйтергә алай дип булмый торгандыр. Халык садакасына, Шыгырдан белән Сыгыт мәчетләре садакасына алар төртеп барды, алып килде бүгенге көндә. Без быел гына, быел гына Татарстан президенты белән киңәшчесе Минтимер Шарипович Шәймиев, алар безгә ярдәм кулын сузып, без күп алынга киттек. Алар күп ничек ярдәм иттеләр? Алар безгә финансовый ярдәм иттеләр, 5 миллион акча керттеләр. Шул акчаны без тотып килдек, бүгенге көндә шул дәрәҗәгә җиткездек без. Минкадир абый, ә ачылыш кайчан булыр дип көтелә? Хәзер үзебез санап килгән, санап килгәнгә 3 миллион артык кына кирәк. Эчендә эшләп чыгарга э, бераз гына э, штукатурка диекме, гипсокартон белән эшләргә диекме, эч этажда да отопление безнең кереп бетте бөтен нигә, батареяларга акчасы кирәк аның тоже, аларны куймыйча булмый. Бер шикелле нигә китерергә 3 миллион артыграк акча кирәк. Эзлибез, көтәбез, ничек нитәбез, 17 елда ничек тә ачып булмас микән официально дип уйлыйбыз. Минкадир абый, ә мәчетнең бүгенге көнгә кадәр барлык чыгымнары күпме булды? Бүгенге көндә барлык чыгымнары 15 миллион артык булгандыр. Ник дигәндә, безнең безнең эшләгәнебезне, безгә акча кергәнне көтеп тормый, әрбирләр бәярә бара. Строительный материал бәярә, эшләү, эшлә, эшләүләре тоже табыр бәярә. Шуның белән дә безнең сметалар үсә баралар. Бәя, бәяртү ниләре үзләреннән үзләре государство күләмендә үзгәреп бара. Минкадир абый, бүгенге көндә мәчетләр бит инде ул шәһәрләрдә бигрәк тә төрле халыкларның җыела торган урыны, төрле милләт вәкилләренең. Ә менә бу Яңа Чабаксарда әлеге сезнең тырышлык белән һәм халык ярдәме белән төзелгән мәчет татарлар үзәге булып сакланып кала алачакмы? Мин уйлыйм, обязательно ул безнең татарлар белән булырга тиеш мәчетебез. Монда основной халкыбыз Бу үзәктә яшәүчеләр татарлар. Татар үзәге булып калыр дип ышанам. Татарлар дини эшләрне, исламны ныгыту эшләре алып барырга, яшьләрне дә кертеп җибәрмәклебез цокольный этажга, мәдрәсә, мәдрәсә булмас инде, уку эшләрен башларга. Ник дигәндә, яшьләребез күбесе кушылган семьялар булганга күрә алар Күбесе белмиләр татар телен. Татар телен оныта баралар. Теге якка, теге дингә күчә баралар. Шуның өчен дә безнең беренче вазыйфабыз иде мәчетебезне элгертеп, мәчеткә халыкны тарту, мәчеттә татар телен өйрәнү, араб телен өйрәнү, Коран, Коранны өйрәнү. Без өйрәнергә, укырга, белергә тиеш.